Ну что, мы поехали дальше. Киевстар, Киевстар! Друзья, на самом деле, вот честно скажу, это на самом деле волнительно выступать когда видишь перед собой столько людей добрых, улыбающихся, людей, которые... Ben просто бақытлымын, һәм инде тагын да әйтеп китим киләм, Аллаһ Тәгалә зур рәхмәт, шундый миңа матур тамашачыларга бүләк иткән өчен. Ну что, мы поехали дальше. Гиде Кардаман. Киләсе җир, кстати, яңарак проязылган җырларның берсе. Тәрәзәләр,